Min dikməyəginə mına şunday xoş isli, appak şəşəkli ağaç yanına kilmədim. Bu bizning məğlum, motor, təmli, xoş isli ağaçlarımızın birisi şumurt turunda. Şumurt turunda bulur sözümüz. Şumurt burunғы bizning Türkiy tildə uymuru deb yürütülген. Uymuru indi yumru degan so'zdan olingan. Ya'ni buning yemishlari, qora yemishlari yumru degenden olingan. Sibir tatarlarında shumurtni muyil deb yurtadilar. Shumurt endi ol bizning tatar xalqi bilan bik beyli ağaç. Tatar xalqining turmushunda, aning kullanışda indi biz гадәттә jırlardan, məğlum jırlardan bilәбез. Yartında shumurtum degen. Гадәттә bizning tatar xalqi shumurtlarını oturta uy артында, uy qarşında, uy qırıyında, менә шуңа күрә инде аппак шәшәк атып утырсын өчен дип әйтергә кирәк инде. Һәм аның хуш исләре. Мин үзем шаккаткан идем Барда районында йөргәндә, Барда районындагы авылларда йөргәндә, анда һәрбер өйнең ихатасында, һәрбер өйдән бакчасында шушы шымырт, аппак шәшәк ата менә шу май айларында. Мин аны үземчә шымырт иле дип атаган идем. Шымырт бик файдалы агачта, аның шымыртыннан, кайрысыннан да, кай вакыт төрле якларда кайрысыннан да файдаланалар. Ул иш киткәндә, шушындый авырулар йомшаган вакытларда аны кайнатып, яисә нәрсәсендер ясап, менә шу шымыртларның варенҗәләрен, хәтта аның инде безнең якларда, Казан татарларында аның бәрешләрендә, шымырт бәрешләрендә пешерәләр. Аны хәзер инде біз шымырт пирогы дип йөртәбез, ләкин кулланышта бик соңгы вакытларда бик күргәнем юк, ләкин без үскәндә шымырт пироглары бик еш табын күрке була торган иде, һәм ул бик тәмле. Шымырт компотлары да үзенчәлекле исе белән дә, һәм шушы аннан соң инде кыш көннәрендә гадәттә әзерләп куялар шымырт уны, шымыртның кипкән шымыртны. Biz инде шуш кипкән шымыртларда ашап үстек ул вакытларда. Күрәсең инде теге өстәлләрдә хәзерге кебек мул ризыклар, мул яшелчәләр, мул җиләк-җимешләр булмаганлыктандыр да инде. Ул безнең киң кулланышта иде безнең шымырт агачы. Әйткәнемчә, шымырт турында безнең җырлар да бар, шымырт җыры, яртында шымыртым дигән әсәрләр дә бар, җырлар да бар. Ул инде безнең көн күрешебездә еш кулланышта булган чынлап та агач. Аннан соң инде менә ул мәгълүм тагын икенче бер гыйбарә белән дә шымырт салкыннары дибез. Шымырт салкыннары инде менә шушы шымырт чәчәк атканнан соң гадәттә була торган иде. Бу вакытларда инде әгәр дә алмагачлар, башка чәчәк, грушаларның чәчәкләре атып өлгергән булса, куелган булса, аларга бик салкын тими, җир җиләкләре дә инде яфраклары, чәчәкләре куелган булса, яфраклар түгел, чәчәкләре куелган булса, инде менә шымырт салкыннары вакытында чәчәк аткан булсалар, ул вакытта инде безнең алмагачларның да чәчәкләре менә шушы җир җиләкләренең дә каралып төшәргә урта өлешләре. Шуңа күрә инде менә шымырт салкыннары шуның белән дә билгеле. Җырларда бар шымырт салкыннары дигән җырларда. Менә шул шымырт турында сүзебез.